Яхшы гамәлләр кылу өчен зур проектлар майтару кирәк түгел. Кечкенә генә гамәлләр дә башка кеше өчен зур әһәмияткә ия булырга мөмкин. Бүген тапшыруыбызны Ник Вуйчич сүзләре белән башлап җибәрәбез. Күпләр аны һәм аның тормыш юлын беләдер дип уйлыйм. Ник тетрамилия синдромы белән дөньяга килә. Аның тумыштан куллары да, аяклары да юк. Бала чагында инвалидлыгы аркасында кимсенеп, Ник үз кимчелеге белән яшәргә өйрәнә. Өстәвенә ул әле дөнья күләм танылган мотивацион спикерга әйләнә. Ник үз үрнәгендә кешеләр алдында бернинди дә шикләр булмавын дәлилли. Чыгарылышыбыз бик тә мөһим темага багышлана. Алдагы минутларда. Карлыгач оясы, кайда вибрация һәм кул белән күрсәтеп өйрәтү белем бирүнең бер өлеше. Аякка басарга ярдәм итәләр. Мәгариф ил күләм проекты ДЦП диагнозы булган балаларга ничек ярдәм итә? Үзгә дөнья уртак идеялар. Аутист балалар гади мәктәптә ничек белем ала? Татарстанда сәламәтлекләре шикле балалар яшьтәшләре кебек үк белем ала, мәктәпкә йөри. Махсус төркемнәре булган балалар бакчалары, интернат мәктәпләре бар. Гади мәктәпләрдә инклюзияле белем бирүгә бик актив кушыла. Әмма сәламәтлекләре шикле балаларны укытуда инде бай традицияләргә ия булган белем бирү йортлары да бар. Иң танылганы Елизавета Ласточкина исемендәге интернат мәктәбе. Биредә ишетү сәләтендә кимчелекләре булган балалар укый һәм яши. Әйтеп үтәргә кирәк, интернатта мәктәпкәчә белем бирү бүлеге һәм сәламәтләндерү лагере да бар. Мәктәп горурланып Елизавета Гурьевна Ласточкина исемен йөртә. Ул гомере буе чукрак телсезләргә булышып яши. Аның һөнәри тормыш юлы революциягә кадәр башланып китә һәм совет чорында дәвам итә. Нәкъ менә аның методикалары рус сурдопедагогиканың нигезе булып тора. Нинди соң ул Казанның Карлыгач оясы? Нияз Рахман репортажында. Казанның иң бурынгы белем йортларының берсе бу Елизавета Ласточкина исемендәге сәламәтлекләре чикле балалар өчен интернат мәктәбенә быел 134 ел тулды. Аны Татарстандагы түгел, Россия күләмендә дә яхшы беләләр. Елизавета Гурьевна Ласточкина биредә үзе 76 ел хезмәт иткән. Ул уку йортын революция һәм ике бөтен дөнья сугышлары вакытында саклап калып алган. Бүген дә ул начар ишетүче балалар өчен бу зур тормышка юл бирүче мәктәп. Тихо, тихо. А ты послушай. Алар бу тормышның матурлыгын күрә, тик тавышын гына ишетә алмый. Ләкин кичкенәдән гадәти балалар кебек укырга һәм язарга өйрәнә. Дәресләрдә монда үзенчәлекле, әлеге башлангыч сыйныф укучылары махсус тавыш көчәйткечле колакчыннар ярдәмендә тавышларны аерырга өйрәнә. Балаларның тормышында иң мөһим башлангычларның берсе дип укытучылары. Сөйләшү нәкъ менә шушы әйләнә-тирә мөхит тавышларыннан башлана. Аннары гына сүзләр һәм җөмләләр барлыкка килә. Без башта аларны өйрәнәбез, ишетергә өйрәтәбез. Алар урам тавышын һәм башкаларны аера белергә тиеш бит. Это что? Цветы много. Один, как ребята? Один. Ә бу исә өлкәнрәк сыйныф укучылары, алар тавыш аерырга гына түгел, тулы дәрестә дә катнашалар. Ласточкина исемендәге интернат мәктәптә бүген 180 бала укый. Махсус сыйныфлар, шартлар һәм шөгыльләнү өчен җайламалар бар. Барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Яблочный джем. Дәресләр гадәти мәктәпләрдән аерылмый монда. Төрле түгәрәкләр эшләп килә. Малайлар һәм кызлар үзләре кызык булган юнәлешне сайлый ала. Ашарга, пешерергә, тегү, чигү кул эшләренә барысын да тәҗрибәле укытучылар өйрәтә. Әлбәттә, спорт мәктәптә беренче урында тора. Сәламәтлекләре чикле булганга карамастан, әлеге егет һәм кызлар горурланырлык уңышларга ирешә. Дамир Сафиулов ирекле көрәш буенча дөнья чемпионы, башкалар да аннан калышмый. Мин ирекле көрәш белән 4-нче сыйныфтан бирле шөгыльләнәм. Бу миңа бик ошый. Мин дөнья чемпионы исеменә ирештем. Уку да читтә калмый. Мин әдәбият, тарих дәресләрен яратам. Мин бадминтон белән мавыгам. Европа чемпионатында призлы урынга ия булдым. Без биредә бик тыныч һәм дус яшибез. Әлбәттә, биредәге бердәмлек һәм уңышның сыры ул бер-береңә карата булган ихтирам хисендә ярдәмлектә диләр. Бу балалар үзләрен башкалардан аерым итеп туймыйлар, киресенчә тормышка ныклы карашлы һәм максатчан булып мәктәпне тәмамлый ди укытучылары. Безнең мәктәптә төрле балалар укыйлар, төрле яшьтәге балалар укыйлар. Менә садикка киләр алар 3 яшьтә, и безнең мәктәпне кайбер балалар 20 яшьтә тәмамлыйлар. Менә шул монда укыган еллар эчендә алар инде туганнар булып бетәләр, бөтенләй бер-берсенә кунакка йөриләр. Әти-әниләре дуслашып бетә бөтен балаларының бер-берсе белән.
шулай бергә матур иттереп яшиләр безнең балалар. Җыр бию һәм төрле конкурслар шулай ук бу балаларны читләтеп узмый. Алар Россия күләм бәйгеләрдә катнашып уңышлы чыгыш ясыйлар. Нәкъ менә мәхәббәт һәм бер-берсенә терәк булу, укытучыларның тырышлыгы бу балаларның сәламәтлекләре кимчелекле түгел, ә җәмгыятьнең тулы бер вәкиле итеп хис итәргә мөмкинлек тудыра. Мәгариф илкүләм проектының Заманча мәктәп федераль проекты кысаларында Татарстанның физик мөмкинлекләре чикле балалар өчен булган 17 мәктәбе җиһазландырылды. Һәр белем бирү йортына 4 миллион сумга җиһаз һәм махсус җайланмалар кайтартылды. Мәсәлән, Казанның сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балалар өчен 4нче интернат мәктәбе психолог, дефектолог, логопед һәм технология кабинетларына җиһазлар алды. 97%-ка якын сабый биредә балалар церебраль параличи диагнозы белән. Һәм биредә балаларга белем биреп кенә калмыйлар, аларны дәвалыйлар. Һәм чыгарылыш сыйныф укучыларының күбесе өстәмә белем алганнан соң эшкә урнаша ала. Таулар ияләр вулкан аттыралар. Малай һәм кызлар федераль программа буенча җиһазландырылган психолог кабинетында шөгыльләнә. Вулкан дип аталган интерактив уенның психик шифасы бар. Здесь формируется вулканический... Вулканга тең хисләрне, үпкә, ярсу, күңел кайту кебек тойгыларны танып белергә һәм тынычланырга ярдәм итә. Башта таулар иябез, аннан вулкан ата. Дәвалау физкультурасы өчен мөмкинлекләр арту, заманча тренажерлар барлыкка килү, церебраль паралич диагнозы булган балаларның хәлен күпкә тотрыклы итү мөмкинлеген бирә. Массаж кабинеты да заманча җиһазландырылган, тернәкләндерү мөмкинлекләре арткан. Балалар тернәкләндерү кабинетларына нигездә укудан соң бара, көндезге 12дән соң. Аңа кадәр белем алалар. Сыйныфларда заманча таләпләргә туры килә бир. Интерактивный таптарын китендәләр безгә. Менә бу тема инде десяткалар белән өйрәнәбез тоже. Алар эмоциональ, бик сизгер. Алар синең кәефеңне дә күзеңә карап әйтеп бирә алалар. Шуңа күрә менә укыткан вакытта да аларга күңел җылыгыны биреп, уен элементлары белән җырлар кертеп, җырлы физкульт минуткалар кертеп, менә шушылай итеп үткәрәбез дәресләрне. Герман Анисимов тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы, үзе дә кайчандыр шушы интернат мәктәбендә белем алган, югары уку йортын тәмамлаганнан соң бирегә эшкә кайта. Инде 11 ел үз укучыларына мөгаллим генә түгел, ә аларны рухландыручы һәм өмет уятучы. На своем примере показывать. Мин үз мисалымда күрсәтергә тырышам. Тормышта нәрсәгәдер булса ирешергә мөмкин икәнен. Аларның киләчәктә мөстәкыйль төстә яши алырбызмы дигән сораулары туа. Монда җылы канат астында яшәсәләр дә гомер буе андый шартлар булмаячак. Кеше мөмкинлекләренең шиксез булуына өмет кенә түгел, ә тирән ышаныч уятучы почмак та бар интернат мәктәбендә. Ул Татарстанның гына түгел, ә Россиянең дә уникаль музее. Ул дөньядагы 500 кешенең батырларча тормышын чагылдыра. Для них Безнең балалар өчен бу кешеләр ныклы үрнәге. Алар булдыра алган икән, без дә булдыра алачакбыз. Укучылар бу кешеләрдән үрнәк ала башлый. Алар үзләренең авырулары белән көрәшә башлый. Федераль программа кысаларында 4нче интернат мәктәбенә 4 миллион 160 мең сумлык җиһаз сатып алынган. Алар 6 кабинетка урнаштырылган, 6 кабинетка ремонт ясалган. Шушы федераль проект кысаларында безнең педагог-психолог кабинеты җиһазландырылды, технология кабинеты, логопед кабинетлары, аннан соң өстәмә белем бирү кабинеты җиһазландырылды. Шифа бирә, тернәкләндерә, дөньяны танып белергә булыша, дуслар белән таныштыра, үз-үзеңә ышаныч һәм киләчәккә өмет уята. 4нче мәктәп интернат балалары тормыштан ям табып һәм актив булып яшәргә тырышалар. Татарстанда аутист балаларның тормышка яраклашуы өчен барлык шартларда булдырылган. Инде берничә ел республиканың мәктәп һәм балалар бакчаларында аутист сабыйларны укыту буенча уникаль проект гамәлгә ашырыла. Биредә мөгаллимнәр махсус программа буенча укыта. Көн дә узган дәресләр балаларны алга таба җәмгыятькә ияләштерүдә ярдәм итә. Сабыйлар бераз үзгә дөньяда яши, алар чынбарлыкны башкача ишетә, күрә һәм тойымлый. Шунлыктан әлеге балалар белән кеше яшьтән үк эшли башлау зарур, һәм монда инклюзияле белем бирү усулы зур роль уйный.
Озанның 97-нче мәктәбендә гадәти дәрес, ләкин сыйныфта парта артында утыручылар арасында гадәти булмаган балалар да бар. Инде 2017 елдан бирле биредә аутизм диагнозы булган укучылар белем ала. Элек алар махсус мәктәпләрдә генә укыса, хәзер хәл башкача. Башкалар белән бер тигез дәрәҗәдә алар. Тик һәр үзенчәлекле баланың ярдәмчесе, ягъни тьюторлары бар. Алар баланы дәрескә озата, ярдәм итә һәм гел янәшәләрендә була. Балалар бүтән җирдә балалар инде алар. Шундый ук бик әйбәт балалар. Шушы класста, махсус класста алар белән укыйбыз. Аннары бүтән балалар җанына барабыз инде. Регуляр класс дип әйтәләрме инде. Шунда алар белән булышабыз аларга. Кая язарга, кая нитергә инде. Бүген 97-нче мәктәптә аутизм диагнозы булган бер дистә бала белем ала. Алар 1-нче һәм 3-нче сыйныф укучылары, махсус класслары, ял итү бүлмәләре бар. Тәнәфес вакытында балалар монда уйный, күнегүләр ясый. Ә монысы махсус ресурс сыйныфы. Биредә парталар, урындыклар һәм шортлар башка класслардан аерыла. Шуңа күрә әлеге балалар өчен биредә барлык шартлар тудырылган. Ул чыннан да уникаль диләр укытучылар, чөнки сыйныфны башка төбәкләр тәҗрибәсен өйрәнеп, аутизм булган балаларга якынлаштырып эшлиләр. Бүген мондый ресурс сыйныфлар Казанның 1-нче һәм 97-нче мәктәбендә бар. Бу төр балалар үзенчәлекле һәм аларга аерым игътибар таләп ителә дип белгечләр. Мы работаем. Без аларның үз-үзләрен тотышы өстендә эшлибез һәм безнең максат нормадан тайпылган тәртипне коррекцияләү. Кызганычка каршы аутизм диагнозы булган балаларның үз-үзен тотышы кайвакыт гади балаларныкыннан бераз аерыла. Һәм без аларга мөмкин кадәр ярдәм итәбез. Аларга даими сыйныфларда уку өчен барлык шартлар булдырабыз. Это она говорит, что надо чертить. Дмитрий Петров 2-нче сыйныфта укый. Анда аутизм диагнозы, ләкин ул сөйләшә, шаяра һәм мәктәпкә йөрергә яратам ди. Мне в школе нравится ада. Миңа мәктәптә ял итәргә укырга ашый. Математика фәнен яратам. Мәктәп бу балалар өчен үзе бер дөнья, чөнки әлеге авыруның үзенчәлекле яклары шактый. Шуңа күрә балаларның кәефе, аралашуы, үз-үзен тотышы зур игътибар таләп итә. 2017 елга кадәр гадәти мәктәпкә укырга бирү турында әти-әниләр бары тик хыяллана гына. Төрле мөрәҗәгатьләр, хатлар язып, алар бу мөмкинлеккә ия булды. Айсин Әхмәдиеваның улы 97-нче мәктәпкә йөри башлавы зур бәхет дигән кеше. Моналар зур җиңүгә тиңли. Бүтән балалар белән аралаша белү, уйный белү һәм җәмгыять бу сораулардан читтә калмасын дип өмет итәбез. Күбрәк кешеләр белсен. Моңа кадәр үзләренә бикләнгән, сөйләшергә теләмәгән һәм кәефләре еш үзгәрүчән балаларның гади мәктәпкә йөри башлавы белән аларның тормышы күпкә яхшыра. Балалар моны үзләре дә туя. Занимаемся. Укыйбыз, шөгыльләнәбез. Казанның 97-нче мәктәбендә бүген 256 укучы белем ала. Алар арасында бер рәттән аутизм диагнозы булганнар да. Тик 3 ел дәвамында бу балалар монда гадәти тормыш белән яшәргә өйрәнә. Бу эшкә тотынганда урынлыклар шактый иде, мәктәп директоры Әлфия Абдрашитова. Иң беренче ничек балалар, әти-әниләр аны тәэсир итерләр. Шундый балалар белән уку. Шуңа күрә без иң алдан беренче әти-әниләрнең җыелышы булды. Шундан соң инде без анда роликлар күрсәттек шундый балалар турында. Шунда инде безнең балалар бөтен әти-әниләр дә карадылар да, аннары әйттеләр, алар безнең бөтенсе бер тигез. Әлеге балаларны берәү дә авырту дип атамый, алар бары тик башкалардан аерылып торучы үзенчәлекле сабыйлар. Әлбәттә, ярдәмсез дә булмый. Бүген төрле оешмалар эшләп килә. Республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы, башкаланың Мәгариф белеге идарәсе уңай шартлар тудыру өчен зур хезмәт куя. У нас проводится очень много мероприятий. Без күп төрле чаралар үткәрәбез. Шуларның берсе бергә дәрескә. Ул шәһәрнең Мәгариф үзәге белән берлектә булдырылды. Проект кысаларында ресурс сыйныфлар җиһазландырылды. Күп төрле семинарлар, педагоглар өчен квалификация күтәрү курслары уздырылды. Әти-әниләр өчен дә күп кенә чаралар булды. Аутизмны давалап булмый, ул мәңгелек ди табиблар, ләкин төрле күнегүләр һәм балаларга булган игътибар аларны тормышка җайлаштыра. Бу балаларның инде киләчәге бар. Алар гадәти мәктәптә укып, белем алып, гаилә курып, эшкә урнашып, тулы тормыш белән яши алачак. Иң мөһиме, ышанырга гына кирәк. Мәгариф өлкәсе белән кызыксынып, яңа тема тәкъдим итәсегез килә икән, безгә языгыз. Аккаунтларыбыз барлык популяр социаль челтәрләрдә дә бар. Без яхшы тормыш сайлыйбыз икән, ул шундый булачакта. Героебыз Ник Вуйчич сүзләре белән тапшыруыбызны төгәллибез. Тормышның якты төсмерләрдә булуы сезнең сайлау нәтиҗәсе. Барысы да сездән генә тора. Киләсе очрашуларга кадәр